Казанда шәһәр күләм татар кышчыгы татар малайы 2022 бәйгесенең турлары уза. Кызлар аш-су йортында чәкчәк пешерү һәм сөлге чигү серләренә төшенсә, малайлар өчен 80-нче Каюм Насырый исемендәге мәктәптә көрәш ярышы узды. 6-7 яшьлек сабыйлар келәмдә матур көрәш алымнарын күрсәтте. Соңра кызыклы эстафета узды. Татар кышчыгы татар малайы шәһәр күләм бәйгесенең финалы 25 апрель Кариев театрында узар дип көтелә. Малайлар нык булырга тиеш, шыдан булырга тиеш, батыр булырга тиеш. Без шул рухта аларны тәрбияләргә омтылабыз. Бу бәйгенең дә менә шушы мәктәптә үткәрелүе һәм инде монда инде республика турнирлары үткән бу мәктәптә, шуңа күрә шушы мәктәпне без сайлап алдык. Һәрбер әти-әнигә әйтәсем килә, малайлар көчле рухлы булып тәрбияләнергә тиеш. Һәм без шул бурычны үзебезнең алга куярга да ата-аналар без бурычлыбыз дип әйтәсем килә.